Ләлә Вагизовна әйтте, ә олимпиадада катнашасыңмы? Мин әйттем, әлбәттә. Аннан соң беренче урын алдым, аннан соң әзерләнә башладык. Илнара Үзәкова татар теленнән өлкә олимпиадасының нәтиҗәләре буенча 8 сыйныфлар арасында җиңүче. Атнасына без бер 2-3 мәртәбә кулай дәресләрдән соң, дәресләрдә Ләлә Вагизовна миңа бик күп вакыт бирә иде. Zoom аша бик күп әзерләндек. Оренбурның 38 санлы урта мәктәбе 28 ел дәвамында өлкәдә татар телен тирәнтен өйрәнүче бердәнбер шәһәр мәктәбе булып кала. Ләлә Вагиз кызы Языкбаева 20 елдан артык педагогик стажы булган татар теле укытучысы. Уку йортында олимпиадаларга әзерләнү өчен дәреслекләр дә, информация алу өчен әдәби китаплар да җитәрлек. Минем әдәбиятым үземнеке дә җитәрлек, мәктәптә дә, китапханәдән дә алабыз, үзебезнең Ямашев китапханәсе дә ярдәмче инде. Шулай ук интернет челтәрләре дә безгә бик зур ярдәм итә, чөнки анда үткән елгы олимпиаданың биремнәрен алып эшли алабыз. Быел сораулар башка елларга караганда җиңелрәк булган, ләкин хаталар да юк түгел. Шуның берсен генә әйтеп китәсем килә. Мәсәлән, Муса Җәлилнең тоткынлыктагы кичерешләре темасына эссе языгыз дигән сорауга укучылар Муса Җәлил турында нәрсә беләләр, шуның барысын да язалар. Бу бөтенләй дөрес түгел. Әлеге уку йортында 8 милләттән 285 балага 28 укытучы белем бирә. Бу уку йорты күп милләтле булуына карамастан, укучыларның барысы да татар телен өйрәнә. Чашка татарча ничек була? Артем? Чынаяк. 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 Так, нож. Карим? Пычак. Татар теле һәм әдәбияты буенча үткәрелгән олимпиадаларда җиңүчеләр рәтендә башка милләт балалары булу да монда гадәти хәл. Олимпиадада катнашалар. Алар беренче этапта, мәктәп этабында, шуннан соң муниципаль этапка да бер малай үтте менә. Ничек кенә булмасын, татарча сөйләшү, татар китапларын уку үзебездән тора. Олимпиадалар уздыру гамәлдә. Олимпиада менә ул традиция буенча бик күп еллар ел да үткәрелә. Бәйгедә катнашкан укучыларны һәм аларның укытучыларын котлап, зур уңышлар теләп калабыз. Яз айларында өлкә бәйгесендә җиңүчеләргә Казанда узачак олимпиадада янәдән үз белемнәрен сынап карарга мөмкинлек булачак. Оренбургтан Фирүзә Абсалямова, Татарлар.